Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Законсыз аракы сатуга нокта куелырмы? Дәүләт алкоголь инспекциясе тикшерүләргә чыга. Газоннарга, балалар мәйданчыкларына машина куймаска дигән закон гамәлгә керде. Кагыйдә бузучылар белән ничек көрәшәләр? Бөтен дөньяга танылган беренче космонавт тормышта нинди булган? Гагарин турында шәһәрдәшебез сөйли. Законсыз аракы саткан киосклар шәһәребездә әз түгел. Дәүләт алкоголь инспекциясе атна сайын махсус тикшерүләр үткәрә. Берсеннән 200-га якын спиртлы эчемлек конфискацияләнгән. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Шәхси эшмәкәр Эдуард Ямченко законсыз аракы сатуда гаепләнә. Тик эшмәкәр моның белән килешми. Киоскны сүтәр өчен суд ризалыгы кирәк ди ул. Аны сүзләренә караганда, башта янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәүдә гаеплиләр, аннары фанфуриклар сатуда. Но факта продажи нет, потому что никаких документов я не получал. Мне ничего не присылали. Факта продажи не было. Но они пишут в кабинетах, сейчас решили, потому что, ну, во-первых, потому что я не успокаиваюсь. Во-вторых, потому что я не плачу мутпад вот эти вот бешеные деньги, то, чего они не делают, поборы, это рэкет настоящий. Вот. А этот рэкет, чтобы вам было понятно, я должен в стоимость товара перекладывать, правильно? Эшмәкәр әйтүенчә, ул акча түләми, чөнки түшәмнән су ага һәм бер кеше дә аны төзәтергә җыенмый. Не ведется каких-либо оплат за использование территории. Перед обслуживающей организацией индивидуальный предприниматель тоже имеет огромную задолженность. 9-нчы һәм 10-нчы комплекста яшәүчеләр киосктан зарлануларын яшерми. Алар фанфуриклар сатуны туктатырга таләп итәләр. Мы говорим правду, он надоел ваш киоск, надоели ваши фанфурики, понимаете? Надоели вот так. Комсомол районы хакимияте бу киоск сүтелергә тиеш дип белдерә. Менә шушыңа каршы көрәшү максатыннан постановление чыкты бу объектка. Сүтү турында инде менә шушыны бүген сүтергә безнең планнар. Бу сәүдә объектының язмышы нинди булыр, әлегә төгәл әйтеп булмый. Тик законсыз аракы сатуга һичшиксез нокта куелырга тиеш. Мәрьям Файрушина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Кышның кабат килүе машина йөртүчеләр өчен кулай, автотранспортны газонга куярга да була. Әмма бу вакытлы күренеш, кар өрүгә машинаны газонда калдырган өчен 5000 сумга кадәр штраф түләтәчәкләр. Бу закон мөгаен һәрбер чаллы гаиләсенә кагылыр, чөнки шәһәрдә автомобиль кую урыннары җитми. Безнең шәһәр 17 мең машинага исәпләнеп төзелгән, хәзер аларның саны 180 меңгә якын. Теманы хәбәрчеләребез дәвам итә. Безнең иҗат төркеме ишегалларына рейдка чыгарга булды. Редакция белән янәшәгенә 27-нче комплекста унлап машина тиеш түгел урында тора. Кич белән аларның саны бермә-бер артачак. Газоннарга, балалар мәйданчыкларына машина куймаска дигән законны күпләр шатланып кабул итте. Яшел чирәм зыян күрмәячәк. Тик транспортны кая куярга соң? Халыкка башка вариант тәкъдим ителмәй. Яшеллекне балаларга безнең ару калдырырга кирәк. Тимер атны газонга куйган өчен 2000 сумнан 5000гә кадәр штраф каралган. Билгеле, хәзер халык аны тротуарга куя башлаячак. Анда булайда урын бик аз. Җәяүләр юлына кертмәскә тырышу файдасыз, дип исәпле йорт буенча җаваплы Лариса Умеркаева. Берничә ел элек алар шундый баганалар куеп чыккан булганнар. Әмма машина хуҗалары аларны берәм-берәм алып аткан. Үзара килешеп машиналарны газонга куя башлаганнар. Әмма шәһәр хуҗалыгы идарәсенең бу көнгә кадәр моңа рөхсәте юк. Закон тыя, транспортны кая куярга? Бордюрные камни еще остаются под снегом, и граница определить, где начинается территория озеленения, не представляется возможным. В скором времени снег растает, и, соответственно, работа будет налажена в полном объеме. Кагыйдә бузучыларны участок полициясе теркәп барачак, штрафларны административ комиссия салырга тиеш. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бакчаларга йөрү өчен талоннарны 13 урында бирәчәкләр. Автозавод районында 4 пункт, Үзәк районда 5, Комсомол районында 4 пункт ачыла. Талоннарның кайда бирелүе экранда язылган. Талоннарны киләсе пәнҗешәмбе 19 апрельдән тарата башлаячаклар. Аларны 1 июньгә кадәр алырга була. Пунктлар эш көннәрендә 13 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр бирелә. Шулай ук 2 тапкыр шимбә көннәрне дә алырга мөмкин. Бу 21 һәм 28 апрель 8-дән 12-гә кадәр. Бакчаларга бушлай йөрү талон ташламалардан файдаланучы кешеләргә бирелә. Андыйлар Чаллыда 14 мең.
Шолы полицейскийлар наркотиклар ешірушіні тұтқаладылары. Олы бір қойдада шлемеуші 31 ешлік ирегі таның синтетик наркотиклар сатуда қатнашу ашықланды. Киімлерін текшірген уақытта кісесінен изоленті білен уралған 29 түйіншік табылды. Экспертиза нәтижелері бойынша онда барлығы 26 грамм синтетик наркотик болған. По факту покушения на сбыт наркотических средств в крупном размере возбуждено уголовное дело. На время следствия в отношении задержанного избрана мера пресечения в виде заключения под стражу. В настоящее время сотрудники полиции проводят дальнейшие оперативно-розыскные мероприятия, направленные на установление дополнительных эпизодов противоправной деятельности фигуранта. Бірінші космонавт Юрий Гагарин гүбәдия һәм қыстыбы яратқаны бұ милли ризықлар білен оны біздің шәһәрдәшібіз Осия Ғүмәрова сыйлаған. 1959-61 еллардан Осия ханым космонавтлар шәһәршігі янындағы Щелковыда эшле. Ире шунда хәрби хезмәт уза. Ғүмәровләр Гагариннар белән бір қатта қыл күршеләр булып яшиләр, мулайым һәм тыйнак бөтен дөньяга танылган бірінші космонавт тормышта тагын нинди булгансың? Осия ханымны тыңлыйк. 1961 елның 12 апрелінде кеше беренче тапкыр галәмгә чыга. Алдагы буыннар да онытмаслык мөгъҗизага тең вакыйга була ул. Тарихи очышны Юрий Гагарин ясый. Физика укытучысы Асия Гомәрова яңалыкны мәктәптә ишетә һәм ышанмый. Оказывается, беренче классында безнең земляк, безнең мәктәп каршында 26 өйдә тора диде. Шуннан соң минем башыма килмәде бу икәнлеген. Фамилия әйтмәдемме? Әйтсә дә белмим. Кая ул шарды беләсең дә. Минем таныш вдручтыклар земной шарда. Ты что? Это невозможно. Аңа кадәр ике гаилә аралашып яши. Яшь эчүче яшь кына Гомәровларга керә. Подъездга кайтып кергәндә камыр исе чыкса, ишекне шакый иде, дип искә ала Асия ханым. Аеруча гүбәдәне ярата иде ди. Күршеләренә төрле физик күнегүләр дә өйрәтә ул. Юрий Гагарин тормышта бик тыйнак кеше була. Советлар Союзы герой исемен алгачта шундый булып кала. Бик гади бер авыл малае кебек кенә. Кына күп сөйләшми, әкрен генә сөйләшә. Карап аңа үзең эндәшмәсәң, ул эндәшә дә белмәй торган кеше вакытта. Хотя ул уже военный институтта эшлидер. Бик әйбәт киңәшче, әйбәт инде спортка өйрәтеп, безне аша дөрес ашарга өйрәтеп, мунчага өйрәтеп, шулай бик яхшы киңәш бирә. Гади кеше иде. Асия ханымның Юрий Гагарин белән төшкән фотолары юк кызганычка каршы. Әмма аның хезмәт кенәгәсендә тарихи язу бар. Чкалов исемендәге, хәзер Гагарин исемен йөртүче Щелково мәктәбе укытучысы. Рим Әхмәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. 19 шәһәрдә билгеле зур һәм мул бөтен Россия ярминкәсе Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен эшләвен дәвам итә. Монда Россиянең 30 төбәгеннән 100 предприятие үз продукциясын куйган, ассортимент төрлелеген һәм яңа әйберләрне безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Ярминкәне оештыручылар халык өчен нинди сюрпризлар әзерләгән икән? Абхазия сырлары үзенчәлекле ит эшләнмәләре Патша Сөләйман балыгы, мишкәле сельдь. 8нче мәртәбә бөтен Россия ярминкәсе чаллыларны күп төрле товарлар белән шаккаттыра. Һәм игътибар, сюрприз. Оештыручылар Чаллыдагы ярминкәне 22 апрельгә кадәр озайтырга булдылар. Набережные Челны для нас такой знаковый город. Покупатели хорошо принимают ярмарку, очень интересуются всем, что мы привозим. Мы приняли решение, что ярмарка будет продолжаться в Набережных Челнах до 22 апреля. Всем хотим огромное сказать спасибо за то, что вы бываете у нас. Бөтен Россия ярминкәсендә һәркем үзенә кирәкле әйберләр, бакча инвентаре, яшелчә һәм агач үсентеләре табалы. Язгы гардеробка эксклюзив Рига трикотажы, ачык төсләрдәге яшьләр курткалары, и матур булсын өчен азаплы Белоруссия җитене. Мондый муллыкны күргәч, Чаллы кешеләре ярминкәнең озайтылуына бик шатландылар. До 22-го лучше все успеют посетить. Безгә бу ярмарка бик ошый. Без аны гел көтеп алабыз. Семья белән киләбез, балаларга да күп итеп алабыз әйберләрне. Барлык сатып алучыларын тагын бер сюрприз көтә. 2 тапкыр көнкүреш техникасы һәм башка призлар уйнатылачак. Күргәзмә Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен 22 апрельгә кадәр эшли. Яр Чаллы проспекты буенча 32 комплекста Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга рәхим итегез. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән мин булыгыз. За выгодными ценами в Вессам. Чистящее средство Доместос 1 литр 89,90. Автошина Кама 217, радиус 1314, 1579 рублей. Акция действует с 10 по 16 апреля в гипермаркете Эссон. Действительно выгодно. Эссон.